Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, олға таба койбір темалар турында. Россия халқы яны ярмалар, макарона ибрләре шикәр сатып ала башлады. Шолда беренче чиратта кирәк булган товарлар белән эш ничек тора? Март уртасында да травматология пунктларында пациентлар җитәрлек, бозлавык аркасында тән җәрәхәтләре алучылар күбәйде. Электр энергиясына экономия моннан тыш сыйфатлы һәм өчсез товар. Шәһәрдәшебез ярым коры преслау усулы белән кирпич ясау технологиясын тәкъдим итә. Яшелчә һәм җиләк җимеш белән барысы да аңлашыла, әмма беренче чиратта кирәк булган товарлар белән эш ничек тора? Россия халкы яны ярмалар, макарона ибрләре, шикәр сатып ала башлады. Ажиотаж Чаллыда да барлыкка килгән. Мондый хәл инде пандемия вакытында да күзәтелде. Кибет киштәләре буш торды. Хәзер хәлләр ничегрәк? Моны Чаллы ТВ телеканалының төшерү төркеме ачыклады. Көн сайын Чаллы гипермаркетларына беренче чиратта кирәкле товарлар китерелә. Шуңа күрә сатып алучылар күп булса да, киштәләрдә продукция күп. Сәүдә нокталарында сатып алына торган товарларга чикләүләр кертелүе дә ихтимал. Кибет хезмәткәрләре билгеләп үткәнчә, чара мәҗбүри, чөнки товар сатып алучы спекулянтлар да активлашкан. Временные ограничения были введены на несколько групп товаров. Это крупа, мука, макаронные изделия, детская гигиена, подгузники, бытовая химия, товары для стирки. Введено было для того, чтобы не было искусственного ажиотажа, чтобы люди не скупали для последующей перепродажи. Шулай ук чәй, кофе, тиз әзерләнә торган продуктлар, тәмләткечләр, соуслар, ит һәм балык консерваларына, бәдрәф кәгазе һәм башка товарларга чикләүләр бар. Мәсәлән, бер кулга ярма, макарона ибрләре 10 пакет, теш пасталары һәм шампуньнарны 2 берәмлек сатып алырга була, шикәрне 3 төргәк. А как много? 3 упаковочки, это сахар не портится. У меня ни одного сахара не было, ни килограмма. Поэтому 3. Нельзя, что ли, 3 взять? Чуть-чуть про запас, но и в целом, чтобы не создавать ажиотаж, мог бы больше взять. Я немного, у меня 2 сахара, только 1 рис. У меня просто дома сахар кончился. Мы все, что нужно, только берем. Надеемся, что все будет хорошо. Гипермаркетта билгеләп үткәнчә, ажиотаж март башында күзәтелгән. Чаллы халкын шикәр, карабудайны күбрәк сатып ала башлаган. Ә кичә гигиена әйберләренә ихтыяҗ зур булган. Әмма белгечләр ясалма дефицит тудырмаска киңәш итә. Кибеттә беренче чиратта кирәкле товарларның өстәмә запаслары булдырылган. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Календарьда март уртасы, шуңа да карамастан йыгылып тән җәрәхәтләре алучылар саны кимеми. Шәһәр хастаханәсенә көн сайын 200-дән артык кеше мөрәҗәгать итә. Имгәнүләр аеруча дүшәмбе көненә туры килә. Тулырак киләсе сюжетта сөйләрбез. Йыгылып имгәнүчеләрнең барысы да бер төрлерәк сөйлим. Тайып киткәннәр, нәтиҗәдә йыгылып имгәнгәннәр, яисә буын сузылган, аяк куллар сынган. Һәр очракта да бозлавык аркасында. Около своего подъезда я упала. Очень сильно упала, что случился у меня перелом руки со смещением. Дороги у нас практически вообще не чистят, особенно во дворах. Везде налить, вот этот вот гололед. Пациентлар аеруча дүшәмбе көнне иртәнге якта күп булалар. Күрәсең, эшкә, укуга ашыгалар. Яз якынлашуга карамастан имгәнүләр һич тә кимеми ди табиблар. В этом году особенный год. То есть в начале марта было потепление, потом все это растаяло, и потом резко все похолодало. Было даже до 20 градусов ниже нуля. Вот. И в эти моменты как раз вот этот гололед снежком припорожит, и люди падают. Бозлавыкны булдырма буенча шәһәрдә эшләр дәвам итә. Коммуналчылар юлларны боздан арындыралар. Ком сибәләр, шулай да табигать үзенекен итә. Да не только скользко, и мне кажется, даже и не обрабатывают, и ничего не делают. Вот в это место постоянно гололед. Именно вот эта тропинка. Ну вот сейчас вот при вас песком, получается, сыпет, потому что вы сейчас снимаете. Вот, а до этого-то вообще же здесь невозможно было ходить. Табиблар сак булырга чакыра. Таймый торган аяк киеме кияргә һәм баскычларда, җир асты юлларына төшкәндә, борылышларда аеруча игътибарлы булырга киңәш итә. Лилия Хәбибҗанова, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Солтанов, яңалыклар. Башка темаларга килгәндә, Татарстанга соңгы тәүлектә COVID-19 коронавирус инфекциясе йоктыруның 574 яңа очрагы ачыкланган. Шуларның 145-е 18 яшькә кадәр булган балалар. Татарстан Республикасы Сәламәтлек саклау министрлыгының хәбәр итүләренчә, 58 кеше хастаханәгә салынган. Иң күп авыручылар Казанда,
156 кеше һәм Ярчаллыда 62 кеше. Шулай итеп 15 мартка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 131,724 очрагы билгеләнгән. Аларның 112,206-сы терелгән, 467-се узган тәүлектә. Электр энергиясына экономия моннан тыш сыйфатлы һәм эшсез товар. Шәһәрдәшебез ярым кыры преслау усулы белән кирпеч ясау технологиясын тәкъдим итә. Аның идеясы хәтта чит илдә дә кызыксыну уяткан. Рифат Бәдретдинов белән хәбәрчебез Лилия Хәбибҗанова очрашты. Безнең монда кирпеч яндыру пеше иде. Газда эшли торган. Миш урынына хәзер хәрабәләр генә. 25 ел элек биредә кирпеч заводы гөрләп эшли иде дип искә ала Рифат Бәдретдинов. Ул елларда шәһәрдәшебез эретеп ябыштыручы булып эшли һәм сыйфатлы кирпеч ясау буенча өр-яңа ысул уйлап таба. Кызганычка каршы 1998 елда завод ябыла, әмма кирпеч ясау технологиясе кала. Һава потогы көчле итеп бирелергә тиеш түгел. Киптерү камераларына. Ул үзенең согында, үзенең нинде кибергә тиеш. Рифат Бәдретдинов технологиясе буенча балчыкны булгатканда ул барабанга ябышмый, киптергәндә исә мичтә дөрес микроклимат булдырыла. Шуңа күрә дә кирпеч шома, ныклы һәм очсыз була. Беренчедән 30%-ка электроэнергия һәм үз бәясе кирпечнең түбәнрәк була. Икенчедән безнең кирпечнең сыйфаты югары. Ярым кыры преслау усулы белән кирпеч ясау технологиясе буенча шәһәрдәшебез 8 ел элек патент ала. Ул вакытта аның идеясе Германия җитештерүчесендә кызыксыну уятты. Әмма чит ил телен белмәү аркасында килешү барып чыкмый. Хәзерге вакытта Рифат Бәдретдинов Мәскәү эшмәкәре белән элемтәдә тора. Аның сүзләренчә, Кытайдан тиздән махсус җайланма кайтарылырга тиеш. Әлеге җайланма ярдәмендә ул сыйфатлы кирпеч ясау усулы серләре белән уртаклашачак. Лилия Хәбибҗанова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Ират хатын кызлар һәм балаларның чәчен кисү, маникюр, педикюр, чәч һәм кашларны буяу, париклар, чәч кыюлдан дару, чәчләр өчен биохимия, авыртырусыз колак тишү һәм әлбәттә солярий. Булар барысы да креатив матурлык салонында 29:18 һәм 12:03 адресы буенча. Стрижки – мужские, женские, детские, маникюр и педикюр, окрашивание бровей и волос, парики, ампулы от выпадения и биохимия для волос, безболезненный прокол ушей, солярий. Салон красоты «Креатив», Новый город, 2918 и 1203. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Лилия Гатин, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Не для тебя, любовь моя. 20 марта. ДК КамАЗ. Инна Вальтер. Любимые хиты и новые песни. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 14 по 19 марта. ТЦ Грин, первый этаж. 27 марта. Елена Ваенга в концертном зале имени Сары Садыковой.